Аппликацияны ясар өчен безгә җилем карандаш, кәгазь тәлинкә, без аны түгәрәк формасы өчен сайладык. Гади карандаш, кайчы, төсле картон һәм төсле кәгазь кирәк булачак. Без куе зәңгәр, алтын һәм күк төсендәге төсле кәгазьләрне һәм гади ак кәгазьне сайладык. Иң элек куе зәңгәр төстәге төсле кәгазьне алабыз һәм теләсә нинди түгәрәк форма ярдәмендә анда түгәрәк сызабыз. Без кәгазь тәлинкәне сайладык. Хәзер кайчы ярдәмендә төсле катыргыдан түгәрәк кисәбез. Дуслар, космостагы җир катламын ясыйбыз. Моның өчен үзебезнең инде киселгән зәңгәр түгәрәгебезне алтын су төсле кәгазь өстенә куябыз һәм әйләндереп алабыз. Әйләнәнең бер өлешен кайчы ярдәмендә кисәбез. Безгә тулы бер әйләнә түгел, бары тик аның аскы өлеше генә кирәк. Зәңгәр түгәрәк өстенә алтын төстәге кисәкне ябыштырабыз. Моның өчен җилем карандаш кулланабыз. Аппликация безнең нигезе әзер. Ак кәгазь битен алабыз һәм аның өстенә нигезебезне салып, гади карандаш ярдәмендә әйләндерәбез. Безнең менә шундый түгәрәк килеп чыкты. Шул түгәрәк эчендә безгә космонавтны ясарга кирәк. Түгәрәк эчендә скафандр кигән космонавтны ясыйбыз. Сез дә безнең арттан кабатлабыз. Кайчы ярдәмендә космонавтны кәгазьдән кисеп алабыз. Космонавтны кәгазьдән пөхтә һәм матур итеп кискән арада, әйдәгез әле космос турында матур видео карап китик. Достым, син инде җирнең түгәрәк булган. Аның кояш тирәсендә әйләнеп йөрүен беләсең, шулай бит. Белмәсәң, безнең каналдан җир турында видео кара. Сылтама видео астында. Ә менә элек кешеләр галәм турында берни дә белмәгән. Алар җир түгәрәк түгел, ә яссы һәм бер урында гына тора дип уйлаган. Күп еллар үткәч кенә поляк астрономы Николай Коперник җирнең һәм башка планеталарның кояш тирәли әйләнеп йөрүен әйткән. Инглиз галиме Исаак Ньютон исә һәр планетаның үз юлы буенча хәрәкәт итүен аңлаткан. Менә шулай итеп кешеләр әкренләп космосны өйрәнә башлаган. Урта гасырларда галимнәр тарафыннан телескоп уйлап табылган. Аның ярдәмендә йолдызларны күзәтеп булган. Хәзер инде кешеләрдә галәмгә сәяхәт итү теләге уянган. Шулай да космоска кешене җибәрү алдыннан галимнәр иң элек галәмгә хайваннарны очыртып карарга булганнар. Син беләсеңме? Бүгенге көнгә кадәр галәмгә очкан хайваннар арасында этләр, песиләр, маймыллар, таш бакалар, күселәр, тышканнар, бакалар, кәлтәләр, әкәм-төкәмнәр, балыклар бар. Бөҗәкләр арасында да космонавтлар юк түгел. Алар чебеннәр, бал кортлары һәм тараканнар.
Шулай да хайваннар арасында иң билгелеләре белка һәм стрелка исемлекләр. Алар 1960 елның 19 августында галәмгә оча һәм җиргә исән-сау әйләнеп кайта. Аларга Мәскәү өлкәсенең Люберцы шәһәрендә хәтта һәйкәл дә куелган. 1961 елның 12 апрелендә галәмгә беренче тапкыр кеше оча. Ул Советлар Союзы космонавты Юрий Гагарин була. Гагарин Восток 1 космик корабына утырып, җир шарын 1 сәгать 48 минут эчендә әйләнеп чыга. Җиргә төшкәч, ул мондый сүзләр әйтә. Җирне космик карапта әйләнеп чыккач, мин планетабызның никадәр матур икәнлеген күрдем. Без кешеләр бу матурлыкны җимерергә түгел, тагын да арттырырга тиеш. Космоска беренче булып очканы өчен Юрий Гагаринга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Мәскәүдә беренче космонавт хөрмәтенә һәйкәл куелган. Илебезнең һәр бер шәһәрендә диярлек Гагарин урамы, Гагарин проспекты бар. Космоста кеше үзен ничек хис итә? Без җирдә булганда атлап йөрибез. Җир безне үзенә тартып тора, космоста тарту көче юк. Шуңа күрә кешеләр галәмдә очып йөри. Космонавтлар ашарга әзерләми, махсус консерваларга, тюбикларга салынган ризык ашый. Йоклаганда диварларга беркетелгән махсус йокы капчыкларына кирип йоклый. Ачык космоска чыкканда суларга мөмкинлек бирә торган скафандр кия. Космоска очу өчен нык сәламәтлек һәм әлбәттә зур батырлык кирәк. Дуслар, видео сезгә ошагандыр дип өметләнәбез. Без дә космонавтны кисеп бетердек. Хәзер инде дәвам итәбез. Космонавт космоста югалып калмасын өчен аның скафандрына озын трос беркетелгән. Ул аны космик кораб белән тоташтыра. Хәзер без аны кагазьдән кисеп ясаячакбыз. Моның өчен без ак кагазьне алдык һәм аннан шундый озын гына тасма кистек. Хәзер инде аны кайчы ярдәмендә бетереп куябыз. Кайчы ярдәмендә килеп чыкмаса, балалар, сез карандаш куллана аласыз. Шулай гына карандашка да әйләндереп түгәрәкләргә мөмкин. Без кайчы белән түгәрәкләү усулын күрсәтәбез. Скафандрның пыяласын да ясарга кирәк, чөнки бу очракта безнең космонавтыбыз космосны яхшы итеп күрәчәк. Без аны күк төстәге төсле кагазьдән кисеп алабыз. Ул овал рәвешендә. Аппликация безнең һәр өлешедә әзер булды. Хәзер инде аларны бергәләп, беркетеп, җыеп куярга вакыт килеп җитте. Без җилем карандаш ярдәмендә космонавт рәсеменең арткы өлешенә җилем сылыйбыз һәм аны нигезгә ябыштырабыз. Скафандрның эске өлешенә махсус пыяла ябыштырабыз. Хәзер космонавтны космик корабка тоташтыра торган тросны да ябыштырырга вакыт килеп җитте. Аның бер өлешен космонавтның скафандрына, икенчесе нигезнең артына ябыштырабыз. Дуслар, менә шундый космик матур кул эше ясадык. Сез аны космонавтика көненә рәхәтләнеп, үзегез дә ясап карый аласыз.